Без теге вакытта Казанда даулашып йөргәндә, памятник төзергә теләгәндә, Кремль астында үзләребезнең 1552 елның хөрмәтенә. Менә бу авыл җегетләре, батыр җегетләребез менә шушы стилне ясаганнар. Без булдыра алмаганны халык, халык, нигә, менә кеше аңлый, белә, тырыша. Бер кеше дә аларга әйтмәгән бит, эшләгез, фәлән төгән, монда куегыз дип. Ни өчен менә монда куялар, башка урын булмаган күрә. Хөкүмәт рөхсәт бирмәгән күрә. Авыл эчендә. Азатлыгын күрим Ватанымның, вә хөрлеген туган телемнең. Кемнәр синнән ни сорыйдыр, белмим. Тумыштан мин шуны телимен. Я Раббым, аларның яткан каберләре ислам нуры белән, Коръән нуры белән, иман нурлары белән нурланып, яткан ләхетләре гыйззәт ястыклары булсын. Ни өчен төзедек менә мондый музейны, татар авылы музеен булдырырга? Чөнки мондый музей татарларда гына юк. Мондый музей бар Чуашларда, Ибрис поселогында, Удмурт Мордваның бар, Мариларның Кызмедемьян шәһәрендә бар. Без татарлар сан буенча Россиядә икенче урын алып торабыз, урыслардан соң. Шуңа карамастан да менә мондый музеебыз булмагач, без бик борчылдык һәм дә инде менә бу эшкә 2009 елда тотындык. Матур итеп һәйкәл сыманрак итеп ясап куеп, инде язып та куябыз. Безнең инде бабайларыбыз инде Казан ханлыгын яклаганда, саклаганда һәлак булганнарга диеп, менә шунда матур гына бер инде язып та куябыз. Бу бер үзенә күрә безнең татар авылында бер һәйкәл инде. Ой, Ой, май исе чыккан теге, ә? Теге Супер түгел. О, Әнә, бала-чаганы өйрәтмәсәң белмим, бала-чага өйрәтеп кенә тормасын. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллаһ, әлхәмдүлилләһ.